Туған тілде оралашу қызықлы, мауықтырғыш болсын үшін бізге нәрселер жетмей, не үшін тіліні қоллану дәрежесі артмай. Президент қаршындағы тілдерді сақлау һәм үстіру комиссиясы отырышында шушы жедді мәселелер көтерілді. Әлігі сөйлешу һәм ғымымен парламент хабарлары білән толырақ Алия Ғалиуллины таныштырыр. Туған тілебізді аралашу жәлеп етерлік болсын үшін татар тілін қоллану өлкәсін кеңейту керек. Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов әнә шулай дип саный. Узган атнада ул татар телен саклау һәм үстерү буенча Татарстан президенты каршындагы комиссияның киңәйтелгән утырышын үткәрде. Парламентарийлар Мәгариф һәм фән министрлыгы, Яшьләр эшләре, спорт һәм туризм министрлыгы, башкала мэриясе вәкилләре башкарылган эшләр турында фикер алышты. Татарстан халыкларының туган телләрен үстерү өчен шартлар тудыру буенча планнар белән уртаклаштылар. Мәгариф системасында дәреслектер бар. Алар төрле юнәлештә. Менә мин әйтеп киттем, соңгы вакытта гына без алдык хат 20 дәресе безнең федераль исемлеккә кертелгән. Ул алга таба дәвам итәчәк бу эш бик катлаулы, җиңел бармый. Мин әйтеп киттем, без кузгалганбызны туктатып калып булмый. Ул яисә килеп бәрелә, яисә бәреп чыга. Шуңа күрә бәреп чыгу инде мин яхшы мәгънәдә әйтәм. Димәк, безнең башланган эшләребез алар алга таба бара дигән сүз. Язучылар арасында әдәби конкурслар, бушлай татар теле курслары, сөйләм теле буенча мастер-класслар. Булар барысы да узган туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы нәтиҗәләре. Бу юнәлештә эш туктап калмады. Президент комиссиясе ярдәме белән 100 мәктәп, 100 балалар бакчасы һәм 100 мәдәният учреждениесе татар телен үстерү эшчәнлегенә республика грантлары отты. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Татарстанда 450дән артык чара үткәрелгән. Бөтендөнья татар конгрессы, Фәннәр академиясе, Россия төбәкләрендә яшәүче татарларның милли мәдәни автономиялары белән берлектә татар халкының күренекле вәкилләренең юбилейларына, Сабан туй бәйрәмнәренә багышланган чаралар үткәрелде. Комиссияның эшчәнлегендә актив менә ярдәмчеләр, безнең булышлар дип әйтәләр, бер унлап кешеләр. Дөрес, аларның күбесе әле хәтта үзенең турыдан-туры хезмәт вазифасы белән дә шушы тел, милләт язмышына бәйле урыннарда эшлиләр. Алар инде бәлки үзләрен исәплиләрдер, безнең белән киңәшергә тиешләр, безнең фикер сорарга тиешләр дип. Миңа инде киңәштән бигрәк үзе куллану проектларны гамәлгә куючылар күбрәк кирәк. Президент комиссиясе җитәкчесен республика министрлыклары, ведомстволары, муниципаль хакимиятләр, дини һәм иҗтимагый оешмалар белән хезмәттәшлек нәтиҗәлелеге өметләндерә. Алар белән берлектә дәүләт һәм муниципаль органнарда, масса күләм мәгълүмат чараларында, социаль челтәрләрдә татар телен куллануны активлаштыру буенча эш дәвам итә. Комиссия төрле юнәлешләрдә эшли. Идел буе физкультура һәм спорт университетында тынычлык һәм татулык иҗаты дип аталган икенче төбәк этно-мәдәни фестивале уза. Студентлар жюри хөкеменә Татарстан халкының гореф-гадәтләрен, мәдәниятын чагылдырган иҗади номерлар әзерләде. Сайлап алу этабы барышында катнашучылар вокал, хореография, инструменталь музыка, нәфис сүз номинацияларында үз осталыкларын күрсәтте. Быел фестивальдә Татарстанның 18 университеты һәм институты катнаша. Идел буе физкультура, спорт һәм туризм университетының концертлар залында финал һәм җиңүчеләрнең гала концерты 30 мартка планлаштырылган. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин гражданнарны кабул итте. Аралашу мәдәният темасына багышланды. Сорауларның күбесе авыл клубларын, мәдәният йортларын ремонтлау һәм реконструкциялау, тармакны цифрлаштыруга бәйле иде. Балтач районы вәкилләре җирлекләрдәге барлык клуб учрежденияларының да интернетка тоташтырылмавына, Буа районының кайбер мәдәният йортларында ярты гасыр эчендә капиталь ремонт булмавына назарландылар. Дәүләт Советы рәисе бер генә мәсьәләне дә игътибарсыз калдырмады. Кайбер мәсьәләләр буенча карарлар бар инде, әмма муниципалитет республика тармак программасына кертү өчен үз вакытында гариза бирмәгән очраклар да бар. Безнең планнар 22 елга корылган, финансиягы каралган, 300 миллионнан артык сум бюджеттан менә бу тарафтан бүленеп бирелгән. Шуларга кем үз вакытында смета ясап, вакытында мөрәҗәгать ясап, хөкүмәтебезгә, мәдәният министрына аларны карап менә планга керттек. Кирәклеген моның бик зур, нигә дигәндә клубларда, библиотекаларда күп кенә халык очраша, аралаша, яшьләребезне тәрбиялибез. Анда шуның өчен программаны киметмәскә дигән фикердә
әле арттырырга дип Рустам Нургалиевич белән менә бер сөйләшкәндә ул әйтте, карарбыз, тагын да шактый арттырырга мөмкинлек булса арттырбыз диде. Республика мәктәпләрендә традицион парламент дәресләре дәвам итә. Быелгы темасы «Мин гражданин, минем хокукларым һәм бурычларым» дип атала. Быелгы парламент дәресе Татарстан Конституциясының 30 еллыгына багышлана. Фәрит Мөхәммәтшин укытучы сыйфатында Казанның Лобачевский исемендәге лицее укучылары белән шундый дәрес үткәрде. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.